Соба районында һәр яңалыкка киң майдан. Фиджитал спорт, фиджитал соба турында да шулай әйтеп була. Сентябрьнең соңгы көнендә районыбыз укучылары, яшьләре Соба урта мәктәбенә менә шундый исемле гадәти булмаган ярышка җыелды. Чарада Татарстан Республикасы элемтә цифрлы үсеш министры Айрат Хәйруллин да катнашты. Соба урта мәктәбе ишегалды иртәдән укучыларын әләмнәр һәм спорт машинасы белән каршы алды. Бирегә килгән район башлыгы Рәис Миннеханов та бу тимер ат яныннан игътибарсыз узып китә алмады. Руль җанатары буларак ул аны сынап та карады. Спорт машинасы җилдереп, йөртеп тә алып килде үзен. Бина эчендә исә тагын да күңелле манзара каршы алды. Бүген биредә фиджитал спорт уеннарына старт бирелә. Катнашучыларны мәртәбәле кунаклар сәламли. Татарстан Республикасы Дәүләт идарәсе, мәгълүмати технологияләр һәм элемтә цифрлы үсеш министры Айрат Хәйруллин, район башлыгы Рәис Миннеханов, Республика фиджитал спорт федерациясе вице-президенты Азиз Җамалиев төп залга күчкәнче коридорларга куелган күрсәтмә яңалыклар белән танышты. Дәресләргә дә үтеп, укучыларның белем үзләштерүдәге булган алгарышларын күзәтте. Фиджитал соба Татарстан Республикасында фиджитал спортны үстерүгә һәм популярлаштыруга юнәлдерелгән төбәк проекты. Бу инициативаны Татарстан Республикасы цифрлаштыру министрлыгы, Татарстан Республикасы фиджитал спорт федерациясе, Киберпарк Арена һәм IT парк хуплый. Сәхнәгә күтәрелгән мәртәбәле кунаклар да үз чыгышларында заман яшьләрен төрле юнәлештә кызыксындыру юлларын эзләүләрен әйттеләр. Фиджитал спорт исә компьютер уеннары аша спортка тартуда уңышлы алымнарның берсе исәбендә. Мы не любим, когда дети много времени проводят за смартфоном или как-то играют. И наша задача детей оторвать от телефонов и сделать так, чтобы процесс спортивного его развития был совмещен на свежем воздухе. И, конечно, если он любит играть в эти дисциплины, тот же хоккей или футбол, и по итогам этих двух дисциплин готовят спортсменов. Поэтому направление новое. Раис Республики Татарстан Рустам Нургалиевич Миннеханов нам поставил задачу заниматься развитием спорта. Поэтому для нас это главенствующее, как я уже сегодня в выступлении говорил, это в первую очередь формирование здорового образа личности человека. Фиджитал спорт 2023 елдан Россиядә рәсми төстә танылды һәм 2024 елның февралендә Казанда киләчәк уеннары яңа технологик спорт турниры үтәсен дә без инде беләбез. Бүгенге Соба уеннары нәкъ менә аңа бер баскычта булып тора. Ярыш мәйданчыгы итеп Соба районы сайладуы очраклы түгел. Бездә заманча спорт объектлары, югары үсеш алган инфраструктура бар. Цифрлы технологияләрдә тормышыбызга көннән-көн тирәнрәк үтеп керә. Быть первым не так легко, но наша инфраструктура она сегодня позволяет это проводить. Но и дети этого ждут, не только дети и мы, потому что я вот уже сказал, наша жизнь уже она получилась как фиджитал, да? Мы хотим, не хотим, но сегодня переходим к цифровизации, искусственному интеллекту, роботизации. И мы должны уже и наших будущих детей готовить к этому. Есть дети, которые очень хорошо занимаются спортом, есть дети, которые очень хорошо управляют всеми разными планшетами, компьютерами, ну и симуляторами. А это позволяет сегодня между собой соревноваться. В действительности тот, который сегодня физически подготовленный, он себя испытает в своем будущем, мы хотим, не хотим, это искусственном интеллекте. А те, которые там лучшие, они тоже, наверное, ревность имеют, и они хотят быть лучшими, поэтому им придется заниматься каким-то видом спорта. Поэтому это очень сильно стимулирует нашу будущих молодежь и очень привлекательно. Это самая главная привлекательность. Вот здесь дали нам возможность несколько дней
Ярышлар 4 дисциплинада үтә һәм һәрберсе башта цифрлы, аннары физик өлешләрдән тора. Фиджитал футбол, фиджитал баскетбол, фиджитал картинг, фиджитал бердәм көрәш. Аларга старт биреп, министр һәм район башлыгы башка рәсми затлар барысы бергә уен атрибутлары, туплар, каска, билбауга кул тамгаларын салдылар. Нәкъ менә соңыннан җиңүче командаларга фиджитал соба ярышлары истәлек итеп тапшырылачак алар. Шулай итеп төп көрәшкә старт бирелде. Катнашучылар симуляторлар артына утырып беренче тур сынауларын узарга алындылар. Уйнаучылар исә барысы да Соба районы мәктәпләре укучылары һәм яшьләре. Алар 24 командага берләшеп беренчелек өчен көрәшәчәкләр. Первый в истории нашей республики региональный турнир по фиджитал-спорту, где 100% участников представляют собой наших жителей. Сегодняшние соревнования состоятся по 4 группам дисциплин. Это фиджитал-футбол, фиджитал-баскетбол, фиджитал-единоборство и фиджитал-гонки. Сначала спортсмены соревнуются в цифровой реальности, при этом сохраняется их время, их очки, забитые мячи. И после этого они уже выходят на футбольную площадку, на баскетбольную площадку, садятся за карт, ну или, как говорится, выходят фактически на ринг и на поясах определяет, кто из них в действительности стал лучшим. Менә бу симуляторлар артында егетләр карт машиналарында узышалар. Тизлек, имин хәрәкәт, хәрәкәтләрсез җыелган очколар белән ярыш таләбе буенча аннары картодромга күчәләр. Монда беренче турның очколары сакланып, кырдагы ярыш исәбенә ул тагын да тулылана гына. Нәтиҗәләр исә икесен кушып ясала. Менә бүгенге ярышларда без категорияда катнашабыз. Ничек әзерләндегез? Танышмы сезгә бу уен? Таныш. Уеннар уйнаган бар инде. Бер управлениесе белән таныш инде. Кызык уенмы? Менә нәрсәсе белән кызык ул? Йөртүе, ощущениялары яхшы инде. Адреналин. Компьютер артында уйнауы кызыгракмы? Әллә менә карт машинасына утырып ярышу? Карт машинасында яхшырак инде, анда уже реальное ощущение инде. Шин. Симит мәктәбе укучылары көрәш турында катнашу өчен килгәннәр. Компьютер артында беренче бирем итеп алар көчләрне сыный торган уенны үттеләр. Булат Әхмәдуллин өчен бу бәйге беренче туры белән яңалык. Әкелемдә ул инде беренче сыйныфтан көрәшә. Без бу ярышка көрәш ярышына килдек. Бу фиджитал уеннар безнең өчен бик зур яңалык. Көрәш белән без инде күптән шөгыльләнәбез, бик күп әзерләнәбез. Бу уеннарда без әле яңа гына. Компьютерда уйнаганда монда сугыш уены, инде шин барлыкта булганда бөтенләй икенче төр. Ринат Хабитов Икшермә кадет интернат мәктәбеннән командалары белән футбол уйнарга килгәнен әйтте. Кадет интернат мәктәбенең футбол командасы район, республика турларында гел алдынгылар сафында. Бүген дә сер бирмәскә ышандыра егетләр. Двоюродный уен белән көн сайын компьютерда уйныйбыз Джойстиктан. Нәрсәсе белән кызык компьютер уеннары? Ну как бы анда реалистичный уйнарга. Бик күбрәк уенчылар, ничек тибәсең инде. Кыланып та бераз була инде. Чын футболда кылансаң анда үзең валта гол кертергә можың. Шул инде. Кайсы төре кызыграк? Ну, минемчә поледа уйнау кызыграк. Чөнки саф һаванда сөйләшеп булады соңайла белән. Менә кирәкме мондый уеннар? Минемчә кирәк. Чөнки кичкенә поколениегә күнтен телефондан даже мультик карыйга кирәкмәс. Һәм мондай ялга юсәлә, башлавыч шәһәрендә. Фиджитал футболның физик туры Соба урта мәктәбе спорт залында үтте. Монда егетләр бар киртәләрне алып атып, шын-шынлап йөгерделәр, егылдылар, бәрелделәр, гол керттеләр. Әздән генә кертми калып, өзгәләнделәр. Әлбәттә, виртуаль уеннар белән реаль уеннар арасында хис тойгылар, кичерешләр гомумән башкача. Һәм катнашучылар аны бүген һәр турда да ачык тойдылар. Фиджитал уеннарының төп асылы да менә шунда. 2 көн дәвам иткән уеннарга якшәмбе көнне кич нәтиҗәләр ясалып, барлык катнашучылар
кабат зур залга бүләкләү тантанасына җыелдылар. 4 дисциплина буенча да җиңүчеләр беренче өчлектә ачыкланды. Фиджитал картинг, фиджитал көрәш төрендә шәхси зачет исәпкә алынса, фиджитал баскетбол, фиджитал футбол турында командалар җиңүче булдылар. Барлык призерлар да пьедестал баскычларына күтәрелеп, мәртәбәле кунаклар кулыннан лаеклы бүләкләрен кабул итеп алдылар. Шулай итеп, безнекеләр өчен беренче сынау үтелде. Саба башлангычы киләчәктә Татарстанның башка муниципаль районнарында да активлашачак дип ышандыра оештыручылар.